Яқуптан хат. Бірінші бөлік. Дүния бойлап таралған унике рухқа Аллаһы һәм хакимебез Ғайса Мәсих қылы Яқуптан салам. Сынаулар һәм иман. Имандашларым, төрле сынауларға лагуны үзегезгә зур шатлық дип қабыл итегез. Иманығы сыналу төзімлік тудыруын сіз білесіз бе? Сизнең һеч нинди кемчиликләрсез камил һәм бер бүтән болуғыз өчен түземлек үз эшин башкарып чыксын. Агар кайсыгызның да булса җирәклеге булмаса, ул вакытта аны Аллаһыдан сорасын. Һәм ул аңа биреләшәк, чөнки Аллаһ юмарт һәм берсен дә шил барысына да бирә. Ләкин сез инанып һеч тә шикләнмичә сорарга тиеш. Чөнки жил җил куып бір бер яктан икенче якка бәрелә торган диңгез андай кеше Раббыдан нәрсәдер алырмын дип уйламасын. Мондай кеше икеләнүшән, үзенең кылган гамәлләрендә ник тормаушан була бит. Мохтаҗ имандаш үзенең югары дәрәҗәгә күтәрелүе белән горурлансын. Бай исә үзенең түбән дәрәҗәгә төшерелүе белән горурлансын. Чөнки ул кыргый шәшәк шикелле юкка чыгачак. Кыяр чыгып, кыйдыргыч башлана. Иссидән үлән сула, аның шәшәге кыйла һәм матурлыгы юғала. Байларда да шулай гүзләренең эшләрен эшләгәндә сулашак. Сынауларга төзгән кеше бәхетле. Алар аша узып, ул Аллаһы үзен сөйүчләргә вакыт иткән тормыш тажын алыр. Кытқыга төшкәннәрнең берсе дә бұл қытқы Аллаһы тарафыннан җибәрелгән дип әйтергә тиеш түгел, чөнки явызлык Аллаһны васвасаландыра алмый. Һәм Аллаһы бір беркемне дә васвасаландырмый һәр кемне үзенең үк хайванни теләкләре вәсвәсәгә сала. Алар аны кызыктырып алып кирип китә һәм тозакка эләктерә. Шуннан соң хайванни теләк яралып, гынахны тудыра, ә гынахны нигагаш үлемне. Үзегезгә алданырға ирек бирмәгез, газиз имандашларым. Һәр игелекле һәм камил буляк югарыдан күк яқтылықлар атасыннан килә. Ул һәр вакыт үзгәришсез. Һәм һеш кайшаң бұрылып қараңғылық тудырмай. Бар иткеннәре арасында безнең беренче җимеш булуыбызны тилеп, ул безне хакыикат сөз аша үз ихтияры белән тудырды. Тыңлагыз һәм үтәгез. Газиз зимандашларым, шуңа ихтибар итегез. Һәр кім тыңларга үлгер болырға, әсиләргә һәм ачуланырга ашыкмаска тиеш. Чөнки кеше ачуы Аллаһ тилегән тақва тормышка алып килми. Шулай итеп, бөтен ахлакый шакшылыктан һәм башка төрле яманлыктан уаз кишегез. Йөрәкләрегез туфрагына утыртылган сөзін сүзен тыйнаклык белән кабул итегез. Ул сүз җаннарыгызны кыткара ала. тыңлап кына үз-үзегезне өз алдамагыз, ә аны үтәгез. Ким дә булса, Аллаһ сүзенә кулак сала, ләкин аны үтәми икән, ул үз йөзен кызгыдан караучыга охшап кала. Үзенә җинтикләп карый Шиткәрәк китү белән йөзенең ниндилеген шунда ғыната, Әмма кем дә кем Аллаһның камил ирекләлек канунын ихтибар белән тикшерә һәм шулай дәвам итеп ишеткәнен онытмыйча башкара икән, ул үз эшләрендә бәхетле болыр. Әгәр кем дә булса үзен Аллаһыга табынучы дип саный, ләкин телен тыймый икән, бу вакытта ул үзен алдый гына һәм аның Аллаһыга табынулары бернигә тормый. Аллаһа та үз қаршында соф, ишкірсиз санаған табыну, ятимләрнең, тыл хатыннарның койыклары белән ортаклашып, алар турында койгырту һәм үзеңне нәҗислемеше фани дуньядан саклау. Якубтан хат. 2нче Һәр кемгә тигез карагыз. Имандашларым минем. Иң бә{#ик хакимибез Ғайса Масихка иман итүчеләр боларақ, һәр кемгә тигез карагыз. Әйтик, җылышыгызга бай киенгән алтын балдақлы кеше һәм шулай ук тузган кейімкеген кигән ярлы кеше дә килә ди. Бай киенгән кешегә аерым ихтибар биреп, менә монда бу яхшы урынга утырыгыз дип әйтәсез. Ярлыга исә, әнә тигәндә бас, яисә аягым өчен аутыр дисез. Шуның белән үз арагызда бер-берегезне аерып карыйсыз һәм начар фикерләргә таянычы хөкемшегә охшап каласыз түгелме? лағыз, ғазиз имандашларым. Үзен яратучыларга вәгъдә иткән паршалыкның варислары һәм бай иманлы булсыннар дип Аллаһа бу дөньяның ярлыларын сайлап алмадымы ни? Сез исә ярлыларны мәсхәрәлисез. Сізні җәберләүчеләр һәм мәхкәмә алдына сөйрәүчеләр, байлар түгелме инде? сіз йерта турган исемне мәсэхнең яхшы исемен яманлаучылар шулар төгелмине. Әгәр сіз изге язмада да яқыныңны якыныңны үзеңне яраткан ярат дигән Аллаһ патшалыға патшалыгы канонын үтисәз икән, дирес эшлисез. Ләкин әгәр һәр кемгә дә тигез карамасагыз, гүнәх кыласыз һәм канун сезне җинаятчылар итеп күрсәтә. Ким дә ким канунны тулысын шауты, әмма аның бер генә тәләбен булса да, Бүтән канунны бузу да Чөнки зина кылма деп әйткән Аллаһа шулай ук үтермә дип тә әйткән. Һәм шуңа күрә дә, әгәр зина кылмасаң, ләкин үтерсәң, син қанунны бузучы буласың. Иреклелек кануны буенча хөкем ителәсе кişләр буларак сөйләгез, һәм гәмәл қылығыз. Рахимлелек кертмәгәннәргә hükм рахимсез булар. Рахимлелек исе hükмнән истин тора. Болса, иман һәм эшләр. Әгәр кемдә булса, мин иман итәм дип әйтә. Әштә күрсәтмә икән. Имандашларым, моннан ни файда? Анда иман аны кытқара аламы? Әгәр имандаш ират я хатын кыз кимгә яки ризыкка мохтаж булып, сезнең берәрегез иминлек белән китегез. жылынығыз һәм яхшы итеп тукланыгыз дип әйтсә, әмма аларга тормышта кирәк булган нәрсәләрне бирмәсә, Бу сүзләрдән ни файда? Иман да шулай. Гамәлсез иман үзе үк үле була. Ләкин кемдер синең иман, ә минем эшләр бар дип әйтер. Син миңа үзеңнең иманыңны гамәлләрдән башка күрсәт. Ә мин сиңа үз иманымны кылган гамәлләрем белән күрсәтермен. Син Аллаһның бер булуына ышанасың. Яхшы. Хәтта җиннәр дә миңа ышана һәм калтырап тора. Әй син төпсез кеше. Иманның гамәлдән башка файдасыз булуына дәлилләр тилисеңме? Әллә атабыз Ибраһим үз углы Исхакны мәзбәхкә курбан рәвешендә алып килеп, эш гамәлләре белән Аллаһы тарафыннан акланмаганмы? Күрәсең ки, аның иманы кылган гамәлләре белән бергә үрилеп барган һәм шул гамәлләре аркылы иманы камилләшкән. Изге язмадагы Ибраһим Аллаһга ашанды һәм мының белән тәкъвә булып саналды дигән сүзләр тормышка ашты. Шулай итеп ул Аллаһа дусты дип аталды. Күрәсез, кеше иман белән генә түгел, бәлки кылган гамәлләре белән Аллаһа тарафыннан ақлана. Хәбәрчеләрне сыйндырып һәм аларга башка юлдан качарга ярдәм итеп, фахиша рәхәп тә кылган гамәленә карап, Аллаһа тарафыннан акланган. Шулай итеп, рухсыз тән үле булгандай, Иманда қылынған кылынган гамалдан башка үледир. Якубтан хат. 3-нче бүлек. Ихтибар белән сөйләргәндә. Имандашларым, арагыздан бары кай берләрегез генә укытучы булсын. Сез беләсез, без укытучы буларак башкаларга караганда ныграк хөкем итәләрбез. Без барыбыз да төрлечә абынабыз бит. Сүз белән гынах калмый торган кеше камил. Ул үзеннең бөтен тәнен тыя белә. Таңласыннар өчен без атларның авызына авызлык кидерәбез һәм шулай итеп аларның гәүдәләре белән идарә итә алабыз. Әйдәгез карапларны мисал итеп китерек. Зур булсалар да һәм кечле җилләр белән кыуп йөртілсаләре дә да, алар бик кечкина карап куырыгы ярдәмендә кырыкшы телаган яккайдара әйтеләләр. Тил дә шулай ук Гәүдәнең кичкенә генә агзасы булса да, бөек нәрсәләр белән мактана ала. Уйла, нинди кичкенә ашкын зур урманны яндырып җибәрергә мөмкин. Тилдә ут. Тәнебезнең агзалары арасында ул яманлык дөньясы. Ул бөтен тәнебезне нәҗисли һәм тұрмышшыбы сағышында янгын чыгара. Аның үзен исә җәһәннәм ут кабызып җибәрә һәр төрле хайваннар, кышлар, сөйрәлүчеләр һәм диңгез хайваннарын кеше үзенә буйсындыра ала һәм буйсындырды да. Ләкин бер кем дә тилне буйсындыра алмый. Ул тыйылгысыз, усал һәм үтергеч агулар белән тулы. Телебез белән атабыз Раббыны данлыйбыз. Шул ук тел белән Аллаһыга охшашлы итеп яратылган кешеләрне каргыйбыз. Дөрөк авыздан данлаулар да, каргышлар да чыга. Имандашларым, алай булырга тиеш түгел. Бір шишмәдән түші һәм тозлы су ага ала мәллә. Имандашларым, инҗир агачы, зәйтун, әйзем шибыгы инҗир җимеше бирә аламыни? Тозлы шишмәдә төшү су бирә алмый. Шын зираклык. Арагызда кайсыгы зирак һәм акыллы? Ул үзенең шундый икәнлеген игелекле тормышы, Зирәк тыйнақлық тудырған ғәмәлләрі белән күрсәтсің Ләкин еррекләрігіздә ашы күніілік һәм ү өеңні өз генә ярату яшәсә мақтанмағыз хақиқәткә қаршы ялғанламағыыз Анд зирәклік юғарыдан түгел Ул дөнянықы рухи түгел ул іннәрдән келә Шінки күнілік һәм ү өз үзеңнеенә ярату бар урында тәртипсізлек тә һәр төрлі яуыз эшләрдә бола ә келуше килүче зирәклек беренчедән саф шулай уҡ тынычлыҡ сөйүшән йомшаҡ күңелле айыҡ аҡыл белән тыңлаушан шәфҡәтлелек һәм игелекле жимешләр белән тулы кешеләрне айырмай торған һәм эшкерсездер тәҡвалы ғырлыҡларын тынычлыҡта шәшәләр һәм ул ырлыҡлар тынычлыҡ булдырыусыларға уңыш Якубтан хат 4-нче бүлек. Дөнья белән дус кеше Аллаһы дошманы. Арагыздагы низак һәм талашлар кайдан килә? Сізді көрәшеп яши торган көчле тилекләрдән килеп чыкмыймы ниялар? Сез нәрсәдер тилисез, ләкин ала алмыйсыз. Моның өчен хәтта үтерәсез. Бик каты тилисез, ләкин тилегәнегезгә ирешә алмыйсыз. Сез талашасыз һәм көрәшәсез. Аллаһыдан сорамаганга күрә, теләгәнегезне ала алмайсыз. Сорасагыз да ала алмассыз. Чөнки сораганларыгызны үз хузурлыкларыгызга кулланырга тилеп, яман ният белән сырыйсыз бит. Аллаһыга туғыры булмаганнар, сіз дөньяны яратуның Аллаһы белән душман булуга бәрабәр икәнен белмисезме әллә? Дөнья белән дус булырга тиләүче кеше Аллаһыга душман була. Яки изге язмада Аллаы бізге салған рухны күнләп бик нық ашқыныпп теле деген сөзлер юққа ғына әйтеллгән деп ойыйсызмы? Ләкин Аллаһы берә тырған мәрхәмәт тағын да зуррақ. Мәнә шуңа көрәзге язмада, Аллаһы тәкәберләргә қаршы ты, Ә тыйна көндәмнәргә мәрхәмәтт берә деп әйтелген. Шулай икән үзегізіні Аллаыға боййсындырғыыз. Иблискә қаршылық күрсәтегіз әм ул сіздән қашар. Аллаһыга яқынлашығыз, Шунда ул да сезгә якынаер. Әй гынахлылар, кулларыгызны шис тартыгыз. Әй икеләнүчеләр, йөрәкләрегезне пакландырыгыз. Хәсрәтләнегез, ашынгыз һәм ыңгырашыгыз. Килүгез қойғыға, шатлығығыз мың зарға айлансын. Рабб да үзегезне буйсыну шан татығыз, һәм ул сезне югары күтәрер. Имандашларым, Бір-берегізне яманламағыз. Үзенең имандашын яманлаушы һәм қымм итүі қанунны да яманлай һәм хөымм иә. Ә қанунны қымм итсәң, син қанунны үтәүі түгел ә аны хөымм итүі. Қанун шығаруы һәм хөкімше бары тик бір генә. Ул қытқара һәм һәляк итала. Шулай бұлғаш, башқаларны қымм итәргә кім соң Маса юшанлыкны кисәтү. Бүген яки иртәгә без фәлән шәһәргә китәрбез һәм анда йыл буйы торырбыз, сату итеп зур табыш алырбыз дип сөйләүчеләр, хәзер сез тыңлагыз. Сез хәтта иртәгә тормышыгызда нәрсә буласын да белмисез. Сез аз ғына күренеп алучы, ә аннар юкка чыгучы туман кебек. Аның орнына сез, әгәр Раббы насип итсә, без исән булырбыз һәм моны яки тегене эшләрбез дип әйтергә тиеш. Ләкин сез чынлыкта тәккә һәм масаясыз ғына. Һәр масаюшанлык явызлык. Шулай итеп, кем дә кем кайсы яхшы эш нишләргә тиешлекне билеп тә, алай эшләмәсә, гынах кылган була. Якубтан хат. 5нче бүлек. Байларга Байлар, сіз тыңлағыз. Сізге яқынлаша тұрған бәқітсізліклерден ұңғырашып елағыз. Сізнің бойлығығыз шері біткен, кеймінәргізіні күйі аша бітірген. Алтын кімішләргіз тұтыққан. Бұ тутық сізге қоршы дәлел бұлыр, һәм тәнігізіні ұт тұяшар. Бойлықны шушы сұңғы күннәрді тұпладығыз. Қырларығызда сізнің үшін уңыр жиғанларын алдап, хезмәт қақын төлемәдігіз. Тұңылағыз хақы төләнмәгән хезмәт сезгә каршы кычкыра. Урақчыларның ашы тавышлары күкләр хуҗасыра буның кулакларына барып ишетилде. Җирдә сез байлыкта һәм ләззәттә яшәдегез. Сез үзегезне сугы мөмкинендә симерттегез. Гайб сезне хөкем итеп үтердегез. Ул сезгә каршы келмей. Сабырлық һәм дуга кылу. Имандашлар Хакимебіз ғайса келгенші сабыр булыгыз. Игенеше дә көзге һәм язгы яңгырлар яуганчы үз җиреннән сабырлык белән кыйммәтле уңыш көтә. Сез дә сабыр булыгыз. Күңелегезне ныгытыгыз, чөнки Хәкимебез киләчәк көн якын. Имандашлар, бер-берегезгә каршы әлекләмәгез, юк исә хөкем қүкім ителерсез. Хөкемче инде ишек янында тора. Имандашлар, Раббы исеменнән сөйләгән пиғәмбәрләрнең ғазаплануыннан һәм түземлегеннән урынна алығыз. Түзеп нық торғанларны біз бәхетле деп Сіз Әюбнең түземлеге турында ишеттегез һәм Раббының ахырда аның белән нәрсә эшләгәнлеген күрдегез. Раббы шәфкатьлелек белән толы, һәм рәхимле бит. Иң элек имандашларым, ант итмәгез. Күк җир белән Я башка нәрсә белән дә ан итмәгез. Аллаһы hükмын әләкмәс өчен, сезнең әйе дигәнгез әйе булсын. Юк, юк булсын. Сезнең берәргез гъзап шика икән, дуа кылсын. Бәхетлеләрегез мақтау җырлары җырласын. Ауру булганнарыгыз иман итү эшләре бердәмеlæ күлкәннәрен чакырсын. Әммалар Хәким исеме белән аңа зәйтүн майы сылтып, аның өчен дуа кылсыннар иман белән кылынган дуга уруны сәламәтләндерер. Хәкимебез аны аякка бастырыр. Әгәр гынахлар кылган булса, ул кишерелер. Шулай итеп, савыгы өчен бер-берегез алдында гынахларыгызны танығыз, һәм бер-берегез өчен дуга қылығыз. Тәкъва кеше дугасы зур куәткә һәм көчле тәсиргә ия. Илияс безнең кебек кеше булган. Янгыр яумасын ішін ол тұрышлық білән дыга қылған, әм ол жерді үш ел ярым янгыр яумаған. Сонынан ол тағын дыга қылған, әм күк янгыр жіберген, жер оңаш кетірген. Имандашларым, Әгәр сізнің бір әрігіз хақиқаттен шетләшіп, икіншігіз аны хақиқат қышағына кері қойтарса, ол вақытта білігіз. Гүнақлыны елған елонынан кері қойтарушы Бу гынахлының жанын өлүмдөн қатқарр һәм көп гүн юкка шыгарыр.